Xeyirli günler, xeyirli kişiler. Qadirli tыңлаучыларым. Bugün мен sizge яңа bir eserimni оқый башлыйм. O, Türkiye'de туып үскен bir татар малайы язмышына кагылышлы. İstanbul малайы дип аталган повестімні İstanbul татарларына багышлап язган идем. Анда сүз шет илдә, шет җирдә дөньяга килгән татар балалары турында бара. Рәхим итеп тыңлагыз. Birinci бүлек. Birinci инкыйлап. Хәрбиләр радиодан барган тапшыруны үзеп оран салды. Сөекле ватандашлар, бүген Төркия хәрби көчләре демократиябызның кризиска төшүе сәбәпле һәм соңгы вакытлардагы аяныч хәлләргә бәйле рәвештә кардәшләр гаугасына мәйдан бирмәү максатыннан мәмләкәт идарәсен үз кулларына алды. Бу көннәрдә урамга чыгып йөрүләр тыела. Бала табар вакытына санаулы гына көннәр калып барган яшь ана радио хәбәрен ишетеп, әллә үзен, әллә туасы баласын тынычландырырга омтылып буйырды. Ишеттеңме? Урамга чыгарга ярамый диләр. Сабыр бул. Кем карында тыпырчынган һәм узакламый дөньяга аваз салырга җыенган сабыйга фәрман бирә алсын? Ни хәрбиләр, ни газиз әнисе. 1960 елның 27 май көнендә яңгыраган белдерү аша илдә, Төркиядә яз дәвамында студентлар, хәрбиләр, зыялылар, җитәкчеләр, байлар һәм башкалар арасында барган тартышның хәрбиләр җиңүе белән тәмамлануы мәгълүм булды. Дәүләт борылышы көннәрендә гадәттән тыш хәл игълан ителде, урамда йөрү тыелды. Миллионнан артык кеше яшәгән Истанбул тынып калды. Халык күп йөри торган мәйданнарга таныклар килде. Алар тарихи мәчетләр, борынгы корылма диварлар фонында көннәрне шомлы иткән гайри көч булып торды. 60 еллар башына Төркия дәүләтенең партияларга бәйле ичке сәясәте катлауланды. Шулай ук мөхаҗир татарлар арасындагы вазгыять төрле төсмер алды. Иң әүвәлге үзгәрешләр элеккеге мөхаҗирләр арасында күзәтелде. Шит җирдә татар авыллары торгызып яшәгән татарларның 3нче буыны, 2нче буыны акрынлап шәһәрләргә тартыла башлады. Эш эзләп, бәхет сынап башта Иске шәһәр, Коня кебек кечерәк шәһәрләргә җирләштеләр. Аннары аларны узып китеп Истанбулны үз иттеләр. Югыйсә, заманында Казан, Оренбург, Самара, Пермь, Сарытау һәм башка тарафлардан килгән бабалары дымлы Истанбулда калуны хуп күрмичә, Төркиянең ичке биләмәләренә кичкәннәр, диңгез ярларыннан ерак киткәннәр. Тигез җирләр тапканнар, шунда мең газап белән булса да, яне тамыр җибәргәннәр, авыллар корганнар. Менә шул тигез таштан гына торган кырларны эшкәртеп, басулар икән кырыс татар картлары фани дөнья мәшәкатьләреннән арынып, берәм-берәм бакыйлыкка күчкәндә, әйтерсең аларның гөрбәт, шит җирләргә йөрү ачысын башыннан ахырына кадәр татыганнары җитмәгән. Оныклары ил эчендә гөрбәт чигә башлады. Телләрендә исә һаман бер сүз. Көйдә, авылда картлар сөйләнәләр иде. Нужа баба йөртә, Нужа баба йөрәтә. Дөрес икән. Алар җир кишәрлекләрен тарла, авылны көй, аерым кеше хатасын авыл дип үскән буын иде. Ихаталары зурдан, үзе авыл кадәр диярлек, тамак туйдырырлык җирләре җитәрлек. Тик аңа карап кына көн күрмешләре рәхәткә күмелмәде. Иҗтимагый бер сәбәп, яхшырак тормышта яшәргә теләгән кешеләрне шәһәрдә сәнәгать кыру мөмкинлеге җирдән сугырды. Табигый бер канун, нәсел үрчесе читкә җәелә. Башка агым татар мөхаҗирләре Русиядан инкыйлаб вакытында Кытай финнар тарафына чыгып киткәннәр 40нчы елларда Кореядан, Кытайдан һәм Япониядән Төркиягә килеп җирләштеләр. Күбесе Истанбулда тукталды. Берникадәр вакыттан соң Анкарага күченделәр. Тора-бара бер өлеше Америкага ук китте. Менә шул рәвешле бу татарларның да илдән илгә, шәһәрдән шәһәргә гөрбәтләре дәвам итте. Инде 50нче еллар башында Төркиягә 2нче Бөтендөнья ватан сугышы вакытында Германиядә әсир хәлендә калучылар күченде.
Буларның туган җирләренә әйләнеп кайта алмауына башта сугыш, аннары Сталин сәбәпче иде. Шушы рәвешле төрле тарафлардан килгән һәм төрле тарафларга күз аткан татарларның юллары еш кына Византия һәм Госманлы империясы башкаласы булган, һәр урамы, һәр тыкрыгы диярлек гаҗәп риваятләр белән каршы алган шанлы Истанбулда кисеште. Һәм менә шул, Төркиядә күпләр киләчәкләре өчен каты борчылган, Истанбулда яшәүчеләр тәрәзәдән башын тыгып карарга да курыккан көннәрдә беренче сабыйлары туганны көткән Хөсәен һәм Сәрвиназ мәгърур Сөләймания мәчете каршындагы бала табу йортына юл тотты. Йөзем, инжир агачларына төренгән өчәр катлы бакчалы агач йортлар арасыннан узган бормалы тар юлларда гасырлар шомарткан чуар ташлар кояшта кызына. Еракта дулкынларын ярга бәреп шаярган алтын мөгез бугазы күренә. Фирүзә төсендәге диңгезнең ап-ак күбекләре ярга коела. Истанбулдагы һәркемгә билгеле 7 калкулыкның берсе өстенә салынган, төзегәндә үк мәңгелеккә дигән саллы сүз белән корылган Сөләймания җәмигы якында гына кебек. Кебек кенә шул. Әле урам арты, урам үтеп, шактый юл үтәсе бар. Ә урам саен диярлек хәрбиләр юл бүлә. Янәсе, нишләп йөрисез, кая барасыз? Бала табу йортына яшь гаилә мең газап белән барып җитте. Берничә көннән соң юлларында очраган, шикләнеп туктаткан хәрбиләргә төенчекләрен күрсәтә вакытлыча яшәп торган өйләренә ашыктылар. Әтисенә охшаган кара чәчле, будай тәнле, тулып торган яңаклы Истанбул малае менә шулай беренче хәрбиләр инкыйлабы көннәрендә дөньяга килде. Балага азан белән төркләрдәгечә 2 исем куштылар. Документка исә әтисе берсен генә яздырды. Шуңа күрә һәркем баланы бары тик бер исемле малай буларак белде. Дөнья ялгыз, сынавы мең төрле. Авырлыклар, мәшәкатьләр йогынты ясадымы? Тынгысызлык тәэсир иттеме? Сәрвиназга яңа борчу килде. Яшь ананың сөте төшмәде. Сабый ач калды. Ярый әле сөт әнкәсе тиз табылды. Күршеләренә 2 бала анасы, татар апасы Хәйриягә рәхмәт яусын. Яңа туган баланы кара малай дип сөя-сөя имезде. Азан белән кушылган икенче исемен ни әнисе, ни әтисе, ни башкасы телгә алмагач, Мәхмәт үзенең бүтән исеме барлыгын белмичә үсте. Аның урынына сөт әнисеннән башланган кара малай дигәнгә ияләште. Төрекләр дә аңар еш кына кара углан дип дәштеләр. Беренче бүлек тамам. Укыды автор Айзәрә Гәрәева Акчура. Иҗади каналыма язылып куйсагыз, алдагы бүлекләрендә табып тыңларга җиңел булыр. Күрешкәнгә кадәр.